Бүгенге көндә ирешкән биеклегем белән авыл халкына бурычлы. Мин кайтам туган ягыма. Әгәр алар белән сөйләшәм, әгәр мин алар фатиха бирәләр икән, мин киләм. Шулай эшлиләр. Кайта, атна-ун көн авылда кунак була, аралаша, аксакаллар аңа фатиха бирәләр. Һәм инде менә Мотыгулла Төхфәтуллинның Казакстан биографиясе нәкъ менә шуның белән башлана. Мотыгулла эшли башлый, күрә ул, бөтен кеше бер төсле, ә ул бер төрле. Аңа кирәк поддержка. Һәм алар бер-берсенә теге вакыт сүз биришкән булалар. Без бер-беребезне ташламаска дип. Ул шушыннан соң яза дустына Мөхәммәд Гарифка хат яза. Шулай ул аны чакырмакчы була, үз янына Уральскийга чакырмакчы була. Ә ул вакытта инде Мөхәммәд Гариф үлгән, аның улы Габдулла Тукай Мотыгулланың үзенең язмышын кабатлый. Мәгариф системасы бүгенге көндә дә бу гаиләгә күп нәрсә белән бурычлы. Кыз балалар да укырга тиеш, ник укымаска тиешсең кыз бала? Әкренләп үзенең мәдрәсәсендә кызлар класс ача. Менә шул киемнәр белән шул балаларга бердәм форма кертү белән дә менә мәгариф системасы шушы резинасы белән Мотыгуллага бәйле. Мәскәүдә консерватория каршындагы татар студиясендә укыганда, аның опера җырчысын итеп әзерләгәндә тагын әзрәк күтәреп куйганнар тавышын колоратурный сопрано. Хатын-кызлар арасында иң югары женский, самый высокий женский голос. Колоратурный сопрано. Ул аның шундый тавышлы булган. Кайсын газетлардан кисеп алып та ябыштырган инде аны. Кайсын менә бетеп тә баралар аның кайберләре. Шуңа күрә без менә бу шулардан туплап инде ул менә шушы минем тормыш хәлләрем дигән шундый менә китап формасына җыйган инде ул аны. Уральскийга алып бетә, Алия Кайбицкийның китабын мондый формада түгел, менә бу рәвештә алып барачакбыз.